Бүген безгә үзләренең белемнәрен сынарга дип Казан шәһәренең 27-нче гимназия укучысы Нәргиз һәм 13-нче гимназия укучысы Миләүшә килделәр. Исәнмесез, кызлар? Исәнмесез. Уенны башлап җибәргәнче катнашучылар белән танышыйк. Нәргиз, сиңа сүз. Мин Вазиева Нәргиз. 6-нчы сыйныфта укыйм 27-нче гимназиядә. Мәктәптән соң мин тагын музыка мәктәбенә йөрим һәм инглиз теленә. Нинди уңышларың бар? Нәрсәгә кызыксынасың? Минем мәктәптәге конференцияда катнашканым бар. Мин анда 3-нче урын алдым. Дәвам итәбез. Икенче катнашучыбыз безнең Миләүшә. Синең белән танышыйк. Минем исемем Сабитова Миләүшә. Мин 13-нче гимназиянең 6-нчы сыйныфында белем алам. Минем иң яраткан дәресләрем сәнгать, тарих, рус теле, татар теле, әдәбият һәм бик күп икенче төрле дәресләр. Мин бию түгәрәгенә йөрим. Төрле конкурсларда, олимпиадаларда катнашам. Син безнең биюче дә, рәссам да, тарих укытучысы да. Димәк, сез дулкынланасызмы? Әзрәк бар. Әгәр барлык борчуларны артта калдырыйк һәм уенны башлыйк. Бердән-бер кагыйдә сезгә. Күтәренке рух һәм тулы җаваплар көтәм сездән. Башлыйбызмы? Әйе. Уеныбыз 4 турдан торачак. Һәр турда катнашучылар үзләренең җавапларын үзләре бәяли. 0дан алып 10га кадәр. Җавап дөрес булган очракта бал алар исәбенә була. Дөрес булмаса, бал гомуми исәптән алына. Шулай итеп, 4 тур нәтиҗәсендә катнашучыларның балларын чагыштырыла. Балларның санына карап һәм алдагы тапшыруларда катнашкан укучыларның нәтиҗәләре белән чагыштырып, иң күп балл җыелган уенчылар турнирда үз көчен сынауны дәвам итәчәк. Барыгызга да уңышлар телим. Башлыйбызмы? Башлыйк. Әйдәгез, беренче тур. Без сезнең кызыксынуларны белдек. Әйдәгез мәктәптәге дәресләр турында сөйләшик әле. Сезнеңчә, нинди дәресләр иң кызыклысы һәм ни өчен? Бер дәресен сайларга кирәк, Миләүшә. Тарих. Ни өчен тарих сиңа кызык? Чөнки миңа тарих кызык, чөнки ничек әбиләр, бабалар яши иде. Анда сөйлиләр. Шулар белән сөйлиләр. Яхшы, музейларда йөрергә яратасыңмы? Әйе. Татарстан тарихы музеенда булганы бар. Миңа анда бик ошады. Яхшы. Нәргиз безнең нинди дәресләрне ярата икән? Инглиз телен, чөнки анда син яңа сүзләр өйрәнә аласың. Син чит илгә китсәң, анда сөйләшә алырсың, менә сорарга нәрсәдер кирәк, һәм син анда Югалып калмыйсың инде. Әйе. Ярый, бүген дә югалып калмассыз дип ышанып калам. Беренче турның кагыйдәләре белән таныштырам сезне. Бу турда катнашучыларга барлыгы 3 сорау бирелә. Һәр сорауга җавап варианты тәкъдим ителә. Сез исә әлеге вариантлар арасыннан дөресен сайлап алырга тиеш буласыз. Җавапларыгызны үзегез үк бәялисез. Моның өчен сезгә 0 балдан алып 10 балга кадәр сайлау мөмкинлеге була. Җавап дөрес булган очракта бал катнашучы файдасына күчә. Дөрес булмаса, бал алына. Әгәр барысы да аңлашыла икән, димәк, уенның төп өлешен башлыйбыз. Беренче сорауны укыйм. Ылыслы агач. Бу, димәк, тәкъдим ителгән җавап вариантлары арасында ылыслы агачны сайларга кирәк. Нәргиз, синнән башлыйбыз. Ничә балл белән бәялисең бу сорауга җавабыңны? әйдәгез 8 балл. 8 балл. Димәк, син ылыслы агачларны яхшы беләсең. Әйе. Яхшы. Миләүшә, син ничә балл бирергә әзерсең? 7. 7 балл бирәбез Миләүшә. Һәм әйдәгез җавап вариантлары белән танышыйк. Димәк, усак, артыш, зирек, өрәңге, имән, юкә. Нәргиз, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Синеңчә? Артыш. Синеңчә артыш? Ылыслы агач. Артыш ылыслы агач дип уйлыйсың син. Яхшы, кабул иттем. Миләүшә ничек уйлый икән? Мин дә шулай уйлыйм. Син дә артышны ылыслы агач дип саныйсың.
Һәм сез, кызлар, бик дөрес уйлыйсыз. Балларыгыз үзегезгә була, димәк, 8-гә 7. Яхшы, дәвам итәбез. Кызлар, дәвам итәбез. Нинди әдипләрне укыйсыз? Габдулла Тукай, Абдулла Алиш, Каюм Нусри, Муса Җәлил. Әгәр Габдулла Тукайның иҗаты турында бераз гына сөйләшеп алыйк. Сез аның нинди әсәрләре белән таныш, кайсы шигырьләрен бигрәк тә яратасыз? Миләүшә. Су анасы, Шүрәле, Туган тел, Гали белән Кәҗә, Карлыгач. Демәк, сез аның иҗаты белән таныш, әмма тормыш юлы белән таныш икән, хәзер белербез. Демәк, сорау була яңгырый. Габдулла Тукай Эшиле авылында кем гаиләсендә яшәгән? Безгә искә төшерергә кирәк, демәк, Габдулла Тукайның кечкенә чагын һәм Эшиле авылында кем гаиләсендә яшәгәнен. Беренче булып бу сорауга Миләүшә җавап бирер. Шуңа күрә Миләүшә синнән сорыйм әле, ничә балл белән бәялисең? 10 балл. Демәк, син бик яхшы беләсең. Эшиледә ул кемлә яшәгәнен. Яхшы. Нәргиз безнең ничә балл бирергә әзер? 4. 4 генә. Демәк, син шикләнәсең. Әйе. Хәзер әйдәгез җавап вариантларын тыңлап карыйк. Бәлки аннан соң сезгә төшәр. Димәк, Габдулла Тукай Эшиле авылында кем гаиләсендә яшәгән? Җавап вариантлары: Сәгъди абзый һәм Зөһрә апа гаиләсендә, Зиннатулла бабасында, Галиәсгар җизнәсе белән Газизә апасы гаиләсендә, Шәрифә карчыкта, әнисе Мәмдүдә белән Үги әтисе гаиләсендә, Мөхәммәд Вәли абзый белән Газизә апа гаиләсендә. Димәк, Миләүшә безнең беренче булып җавап бирә. Эшиледә Габдулла Тукай кем гаиләсендә яшәгән? Габдулла Тукай Эшиледә Зиннатулла бабасында яшәгән. Димәк, син Зиннатулла бабада яшәде дип уйлыйсың? Әйе. 100%. Әйе. Син моны каян беләсең? Аның биографиясында. Димәк, син Габдулла Тукайның биографиясын яхшы беләсең. Әйе. Хәзер җавабыңны тикшерәбез, дөрес микән, юк микән? Нәргиз ничек уйлый? Габдулла Тукай Эшиле авылында Зиннатулла бабасы белән яшәгән. Дөрестән дә, кызлар. Габдулла Тукай Эшиле авылында Зиннатулла бабасы гаиләсендә яшәгән. Афәрин. Дәвам итәбез. 3нче сорау. Татарстанның кайсы шәһәре Шулман елгасының сул як ярында урнашкан? Бу сорауга беренче булып Нәргиз җавап бирер. Ничә балл белән бәялисең үзеңнең җавабыңны? 7 балл. 7 балл. Димәк, син Татарстан районнары турында яхшы беләсең. Шулаймы? Шулай. Бик әйбәт. Миләүшә ничә балл бирергә әзер икән безнең? 5. 5 генә. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Татарстанның кайсы шәһәре Шулман елгасының сул як ярында урнашкан? Җавап вариантлары: Яршаллы, Казан, Лениногорск, Нурлат, Бөгелмә, Әгерҗе. Районнар исеме әйтелде. Җавап бирергә әзерме, Нәргиз? Әйе. Димәк, синең вариантың? Яршаллы. Минемчә, Яршаллы. Ярый, кабул иттем. Миләүшә, синеңчә? Мин Нәргиз белән килешәм. Минемчә, Яршаллы шәһәр. Яршаллы Татарстанның төньяк көнчыгышында Шулман елгасының сул ярында урнашкан. Сезнең җавапларыгыз бик дөрес булды. Беренче турга нәтиҗә ясап шуны әйтергә була. Нәргиз безнең 9 балл туплады, ә Миләүшә 22. Һәм беренче турдан соң сезнең фикерләрегез? Беренче тур бик ошады. Авыр булдымы? Юк, без бөтен сорауга дөрес җавап бирдек. Нәргиз, ә син? Минемчә, беренче тур әзрәк авыррак булды, ләкин без дөрес җавап бирдек. Бик яхшы. Әйдәгез, дәвам итәбезме? Дәвам итәбез. Шулай да без акыл батыл тапшыруның икенче турына аяк атлыйбыз. Бу турда сезгә бирем җавапларны дөрес тәртиптә тизеп әйтергә кирәк булачак. Димәк, сез билгеле бер тәртиптә аларны тизеп куярга тиеш буласыз. Бирем аңлашылдымы? Аңлашылды. Димәк, укыйм. Түбәндәге зурлыкларны кечкенәсеннән зурысына таба урнаштырыгыз. Җавап вариантларын тәкъдим иткәнче
Сорыйм әле, Миләүшә, ничә балл бирергә әзер син бу җавап өчен? Әлбәттә, бу авырдыр, ләкин яхшылап уйлагыз, ничә балл бирергә була? 8. 8. Димәк, үлчәү берәмлекләре белән син яхшы дус. Әйе. Димәк, безнең Нәргиз ничә балл бирә? 5. 5-не. Шикләр бар икән әле. Ярый. Дәвам итәбез, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Түбәндәге зурлыкларны кечкенәсеннән зурысына таба урнаштырыгыз. 1 километр, 6 дециметр, 40 сантиметр, 5 метр, 10 миллиметр. Миләүшә безнең беренче булып җавап бирәчәк. Миләүшәнең җавабын тыңлыйбыз. Синеңчә? 10 миллиметр, 40 сантиметр, 6 дециметр, 5 метр, 1 километр. Син җавабыңны кабул иттем. Һәм хәзер Нәргизнең чираты. Нәргиз җавап бирә. 10 миллиметр, 40 сантиметр, 6 дециметр, 5 метр һәм 1 километр. Дөрес җавап. Иң кечкенәсе 10 миллиметр, аннары 40 сантиметр, 6 дециметр, 5 метр һәм иң озыны 1 километр. Сез бик дөрес җавап бирдегез, кызлар. Афарин. Ярый, дәвам итәбез. Сез өченче турга әзерме? Әзер. Яхшы. Өченче турны башлар мизгелләр җитте. Буш вакытларыгыз ничек үтә, кызлар? Нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Хоббиларыгыз нинди? Нәргиз. Мин рәсем ясарга яратам, китап укырга яратам. Нинди китаплар укыйсың күп очракта? Фантастика мине. Миңа кызык. Иң яраткан әсәрең алайсың. Сорыйм әле. Гарри Поттер. Мин дә Гарри Поттерны бик яратам. Демәк, Хогвартста укыр идеңме? Әйе. Яхшы. Гарри Поттер сиңа нәрсә сөйләшә? Тылсымлы булуымы, нәрсә? Чөнки анда менә шундый бездә булмаган әйберләр бар, менә кызык ситуациялар бар. Ярый, әйдәгез дәвам итәбез, өченче турны башлыйбыз. Өченче турда сезнең игътибарлылыгызны, логик фикерләвегезне тикшерербез. Кагыйдәләр белән танышыйк. Бу турда артык җавап вариантын сайлап алырга кирәк. Катнашучыларга сорау бирелә, җавап вариантлары да әйтелә. Бу вариантлар арасыннан игътибар дөреслеккә туры килмәгәнен сайларга кирәк. Бу турда да балларны үзегезгә үзегез куясыз. Бирем аңлашылдымы? Аңлашылды. Димәк, беренче сорауны укыйм. Беренче бирем. Абдулла Алиш әкиятләре. Беренче була бу сорауга Нәргиз җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? 4. 4 балл бирергә әзер. Абдулла Алиш әкиятләрен начар беләсең әллә? Әйе. Бу син Гарри Поттер түгел шул. Гарри. Миләүшә, син ничә балл бирергә әзер? 6. 6. Димәк, син әкиятләр белән таныш әле. Унутмадың, унутып бетермәдең. Әйе. Ярый. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, Абдулла Алиш әкиятләре. Нечкәбил, сер тотмас үрдәк, уян кызы, 3 кыз, шукмар белән тукмар, айрылганны аю ашар, бүленгәнне бүре ашар. Нәргиз, синнән җавап көтәбез. Шукмар белән тукмар. Син биремне хәтерлисеңме? Әйе. Ничек әле бирем, искә төшер әле? Артык. Җавапны алырга кирәк. Әйе. Димәк, синеңчә шукмар белән тукмарны Абдулла Алиш язмаган. Әйе. Ярый, җавабыңны кабул иттек. Миләүшә безнең ничек уйлый икән? 3 кыз. 3 кыз. Димәк, син 3 кыз әкиятен Абдулла Алиш язмаган дип уйлыйсың. Әйе. Биремне син аңладың. Хәзер әйдәгез дөрес җавапны уйлыйк. Нечкәбил, сер тотмас үрдәк, уян кызы, шукмар белән тукмар, айырылганны аю ашар, бүленгәнне бүре ашар әсәрләре барысы да Абдулла Алишныкы. Әмма 3 кыз әкияте ул татар халык әкияте. Һәм шуңа күрә шушы вариантны сайларга кирәк иде. Бу сорауга Миләүшә дөрес җавап бирде. Өченче турның икенче соравы. Озынлык, ераклык үлчәү берәмлеге. Миләүшә,
Birinchi bo'lib sen javob berashaksың, shunga ko'ra necha ball bilan bayalaysan bu savolga javobingni? 6. 6 ball. Nargisa sen? 7. Yaxshi. Demak, javob variantlarini tanlaymiz. Uzunlik, yiroqlik, o'lchov biramlagan. Metr, chaqrim, orshin, detsimetr, fut, qarish. Milosha, sen Fut. javobing necha? Pot. Sen fut deb o'ylaysan. Fut. Yo'q, qabul etdim. Nargis necha o'ylaysan? Min de pot deb o'ylayman. Pot deb o'ylaysan sen de. Durustdan pot ul og'irlik o'lchov biramlagan. U yaqincha 16 kilogramga tegiz bo'ladi. Aferin qizlar, davom etamiz. 5-chi savolga ko'chamiz. Yasalishi yog'idan so'zlar nima bo'ladi? Nargiz, birinchi bo'lib sendan so'raysan, shunga ko'ra necha ball berasan bu? 6. 6. Milosha, sen 7. 7 ball berasiz. Demak, javob variantlarini taqdim etib, yasalishi yog'idan so'zlar nima bo'ladi? Ortiq javobni so'ylaymiz. Yasalma, qo'shma, tizma, qisqartirma, porli, mustaqil. Nargiz, Mustaqil. mustaqil. Sen mustaqil. Demak, bu sizlar orasida ortiq variant mustaqil deb sanaysan. Ayya. Yo'q, qabul etdim. Milosha, Men de mustaqil deb o'ylayman. ne ishing? Chunki u ism bo'larga mumkin. U samostoятельный so'z bo'laydi. Mustaqil so'z tirkimlarigina bo'ladi. Durustanda yasalishi yog'idan so'zlar yasalmada, qo'shmada, tizmada, qisqartirmada, porlida bular. Ammo mustaqil so'z degan so'z bo'lmaydi. Aferin qizlar, bolalaringiz o'zingizga bo'lam. Demak, ish turgan natija yasab, aliga bizning Milosha olda boradi. Nargiz, birda kayfini tushirma, chunki bizning olda 4-chi tur, 4-chi tur u hali kish tur. Borisida o'zgargan ekan. Demak, 4-chi turda biz sizning so'rov-javob o'yini o'ynayashaqmiz. Milosha, sendan boshlaymiz. Demak, men senga 10 so'rov qilib, sen javoblarni berishga tegish bo'lasan. Agarda endi javobni bilmaysan ekan, olg'a kelasi so'rov men deb aytira kerak bo'lacak, yana. Silashdikmi? Iya. O'zingga qo'lga ham ixtibor bilan so'rovlarni tingla. So'rovlar bekjiydi. Boshlaymizmi? Iya. Yerning necha polusi bor? 4. Durust tugul. Jayin siri qishin oq, anga shulay yaxshiroq. Jayin siri qishin oq, anga shulay yaxshiroq. Tovushma. Bilmayman. O'quvchilar kunda borib bilim ola turgan o'rin. Maktab. Durust. Xalq soni bo'yicha birinchi o'rinda turuvchi il. Rossiya. Xalq soni bo'yicha birinchi o'rinda turuvchi Xitoy. Xitoy. Ruslan и Lyudmila poemasi avtori. Pushkin. Tataristonning qaysi shaharida sayohat zavodi bor? Shestay. Yangi o'quv yili qaysi oydan boshlanadi? Sentyabr. Bir g'asrda necha yil bor? Bir g'asrda necha yil bor? 100. Nil, ob, irtish bor narsa. Nil, ob, irtish. Yilga. Qaysi qushni o'rmon tabibi deb ataylar? O'rmon tabibi. Qaysi qushni o'rmon tabibi deb ataylar? Tukran. Durust. Demak, 8 durust javob aytding sen bizga. Yo'q, bek yaxshi natija. Nargiz, seni birovni bir shilasingmi? Azrak. Agar bir shilamay kerakmi? Tiran deb so'lish olamiz. Ham boshlaymiz. Mendan senga 10 so'rov, sendan javob. Globusda necha ekvator bor? 1. Durust. Mamiq tushagim, yerga tushadim. Adovanch. Yo'q. Ikki daraxt orasidagi vaqt? Tanaffus. Durust. Misr qaysi materikda o'rnashgan il? Misr qaysi materikda o'rnashgan? Alg'atama. Borodino shi'rini kim yozgan? Lermont. Durust. Respublikamizning qaysi shahri neft yog'i boshqalasi deb ataylar? Elmet. Durust.
Ноябрь елның нишенче айы? 10-нчы. Ой, 11-нче. Дөрес. Бер сәгатьтә ничә секунд бар? 120. Дөрес түгел. Гренландия, Ява, Мадагаскар булар нәрсә? Илләр. Дөрес түгел. Көз көне җылы якларга очып китүче кошлар ничек атала? Күчмә. Дөрес. Уен тәмам. Әйдәгез сезнең фикерләрегезне беләсем килә. Уян авыррак булды минемчә, чөнки менә 4-нче турда анда җаваплар сайлап булмый. Үзегезгә уйларга кирәк. Әйе. Онсы белән кыен булды инде сиңа. Димәк, башка турлар җиңелрәк тоелды. Әйе. Әйе. Көндәшең турында нәрсә әйтә аласың? Миләүшә ничек уйнады? Ул бик яхшы уйнады, чөнки ул миннән күбрәк белә. Миңа уен бик ошады, әмма 4-нче тур миңа авыррак дип булды миңа. Бу уенда син нинди фәннән азрак беләсең, шунда белеп була. Мәсәлән, географиядан миңа күбрәк укырга кирәк. Бу уен бик файдалы. Монда син үз-үзеңне тикшерәсең, нәрсәне син беләсең, нәрсәне син белмисең. Шуннан соң инде син ул дәрестән бик күп эшләп башлыйсың. Мин сезгә кызлар уңышлар телим, икегезгә дә. Инде бәлки сез белән тагын очрашырбыз әле. Киләсе турларда. Бүгенгә инде сау булашабыз. Сау булыгыз. Бу юлы бәйгенең турнир таблицасында үзгәрешләр бар. Миләүшә һәм Нәргиз үз урыннарын алды. Шулай итеп, Миләүшә әлегә иң күп балл җыючы уенчы булып тора. Киләсе батллар яңа йөзләр, яңа катнашучыларны көтә. Турнир таблицасында үзгәрешләр бер атнадан билгеле булыр.